Гаилә һәм мәктәп журналының февраль саны дөнья күрде. Менә тышлыгыннан ук күрәсез, ничек матур итеп без анда диңгез капитанын төшереп куйдык һәм укучылары янында. Монда безнең журналистыбыз, танылган журналистыбыз Расиха апа барып, аның белән очрашты. Габделхамид Абдулҗанов дигән кеше ул безнең һәм соллы зур язма әзерләде. Сез беләсездер, менә Җиңү паркында суасты көймәсе бар. Анда туристлар бик фотога төшәргә яраталар. Менә шул Казан суасты көймәсенең башында Габделхамид әфәнде Казанга кайтарту өчен зур эш башкарган шәхес. Гомумән, чын иратларны ничек тәрбияләргә кирәк, бүгенге заман балаларын иратлары белән ничек эш итәргә кирәк, менә Габделхамид әфәнде шундый кызыклы фикерләре белән уртаклаша. Бала чакның җылы куышы. Менә монда сез безнең мәгариф министрын күрәсез. Монда безнең журналистыбыз Альберт абый Сабиров Балтач районының Кара Дуган балалар бакчасында булып кайтты. Һәм менә анда авыл балалар бакчасы димәссең, алар гомумән шәһәрчә эшли икән. Шулай ук бүгенге замана балалары, мәктәпкәчә балаларны ничек тәрбиялиләр, шул турында язма урнаштырылган. Анда фотолар, автор фотолары белән бизәп бирелә һәм язма бер сулышта укыла Норасыйлар турында. Алмаз Нургалиев татар киносы җилкәнчек ихтиярына калмасын иде ди. Монда Алмазны без беләбез, аның бик күп кинолары күрсәтелде һәм ул Казан мөселман кино фестивалендә да җиңү яулады. Аның Җиде утрау дигән әсәре, ул документаль әсәр, күргәнегез бардыр дип ышанам. Җылак дигән нәфис фильм, тулы метражлы фильм прокатка чыгарга әзерләнә һәм сез аны һичшиксез карарга тиешсез, чөнки ул безнең Әзгәр Шакиров турында. Әзгәр Шакировны белмәгән татар юк инде. Камал театрының атаклы артисты. Гомумән Алмаз Нургалиев менә татар кино сәнгате турында үз фикерләрен һәм кызыклы фикерләрен җиткерә. Шулай ук әңгәмәне укырга киңәш итәм. Нурлат балыкчысы дигән, менә күрәсезме, монда балыкчылар. Балыкчылар битендә алар шундый халык, аларга балык тотырга гына булсын, җәй көнеме, кыш көнеме дигәндәй, алар шундый тирән бозларны бәкеләр ясап, балык тотырга яраталар. Монда шулай ук журналист балыкчының теге ничек тотырга кирәк, нәрсәләр кирәк балыкчыга, шул турыда кызыклы киңәшләр бирә эшләгән материалны. 48 йөрәк җимеше. Гаилә һәм мәктәп журналы ул гаилә турында, мәктәпләр турында яза һәм менә кызыклы язмышлар турында. Менә монда безнең Таңсулу Габидуллина Песәй авылына барып, Песәй авылының гади авыл мәктәбе турында яза. Менә аларның уңышлары, нинди проблемалары бар. Һәм ул журналист буларак та курыкмыйча директорга шундый кую сораулар бирә. Шулай ук материал соллы һәм фотолар белән бизәлгән. Сез аны укыгыз әле. Мәктәп, авыл мәктәбе нинди сулыш белән яши бүгенге көндә. Шуны белерсез. Тагы нәрсәләр? Гомумән, теге гаилә дип әйтеп киттек битендә, әмма кушылу җиңелме, аерылумы дигәндәй. Дөньяда төрле хәлләр була. Bütün кеше дә матур гына гаилә корып яшәп китә алмый, аерылу, кызганычка каршы аерылу вакытлары да була. Әмма ләкин менә аерылуны да дөрес итеп аерылырга кирәк. Менә монда безгә юристлар киңәш бирә. Юрист түгел, ул адвокат киңәш бирә. Менә ул киңәшләргә колак салырга киңәш итәбез. Колак салмасагыз инде матур итеп гаилә корырга тырышыгыз. Миннән теләк шул. Галимҗан ага сабаклары дигән рубрика эшләп килә. Безнең гаилә һәм мәктәп журналында Галимҗан абыйны беләбез без, әйме ул шундый матур телле язучы безнең һәм ул менә үзенең мәктәп еллары, балачак еллары белән уртаклаша, шулай ук кызыклы язма. Аны укырга киңәш итәм. Каһарманлыкка тиң язмыш. Журналыбызның авторы Ринат Хайруллинның бу язмасы Мамадышның югары Ушма авылында яшәүче гаилә турында. Дөресрәге, монда Сәйдәш Вәгызов истәлегенә багышлана. Әлеге егетебез махсус хәрби операциядә һәлак булды. Менә аның эшкерсез, нинди батыр йөрәкле егет булуы турында әлеге язмада бирелгән. Егеткә батырлык ордены
тапшырылды. Әлбәттә, инде вафатыннан соң бик тетрәндергеч, менә үземнең күңелемә бик тиде әлеге язма. Шулай ук сабак алыр өчен дип әйтимме, укып китергә киңәш итәр идем. Беларусча май чабу Россия халыкларының традицияларын безнең журналыбыз һәр даим яктыртып тора. Ә менә бу юлы сез беларусча май чабу йоласы белән танышып китәрсез. Шактый кызыклы гына язма. Россиядә күп милләтле халыклар яши бит. Менә киләчәктә дә без әлеге рубриканы дәвам итәбез. Ул дәвамлы рубрика һәм сез анда башка халыкларның да гореф-гадәтләрен белә алачаксыз. Мин әйтеп киткән идем, февраль сонын без өчен иратларга багышладык дип. Менә монда безнең ират пешергәндә фәрештә канатын җәя. Әлеге язманы мин шәхсән үзем әзерләдем. Ул безнең татарның данлыклы ашсу устасы Юнус Әхмәтҗановка багышлана. Аның кызы, аның оныгы Искәндәр, кызы Фәридә ханым да әтисе юлыннан киткән. Менә кызы Фәридә ханым белән очрашып, без кызыклы гына язма әзерләдек. Юнус Әхмәтҗановны беләсез, ул безнең Олимпиада Казанда түгел, Мәскәүдә Олимпиада вакытында бүтән җир шарыннан җыелган спортсменнарны да, халыкларны да, кунакларны да, туристларны да татар халык ашлары белән сыйлаган шәхес. Хрущев белән ничек очрашкан, Гагарин, менә Совет чорындагы иң атаклы шәхесләр белән Казанга килгән ул шәхесләр һәм алар белән очрашкан, аларга аш-су әзерләгән шәхес. Язма шактый кызыклы, фотолар белән бирдек. Без аны шулай ук укып китәрсез. Ага нәрсәләргә кузгалыйк. Орлыкландыру эко турында. Эко ысулы белән бала табучылар саны бүтән җир шарында гына түгел, ул Татарстанда да арткан икән һәм шунысы кызыклы булды. Безнең табибларыбыз Шаңсуга баксаң, күрсәң, ир-атлар арасында үрчимсезлек арта башлаган. Менә бу соңгы 15 елда гына аның күрсәткечләре кискен үсеп киткән ди табиблар. Менә монда безнең Наилә ханым Гайнанова, аннары Фәридә Сабирова дигән атаклы табиблар үзләренең фикерләре белән уртаклашалар, соннар китерәләр һәм ул соннар шактый куркыныч, мин хәтта куркып куйдым. Әмма ләкин менә бала таба алмаган гаиләләр саны арта дидек бит. Әмма эко менә бүгенге көндә бердән-бер ысул икән бала алып кайту өчен. Һәрбер кешенең, һәрбер ата-ананың бала, гаиләдә бала булуын тели. Шуңа күрә медицина алга киткән. Менә эко ысулы турында руслар әйтмешле, идо белергә мөмкин булачак. Монда мин язманы шәхсән үзем әзерләдем. Мифлар хакында да, аннары табибның киңәшләре дә бар. Ни өчен ир-атларда үрчимсезлек чире арта башлаган, ул турыда да биредә мәгълүмат бирелә. Игътибар белән укырга киңәш итәм. Генемы яки җинаятьчеме? Казанда шундый бик яхшы психолог бар, аның исеме Иван Николаевич Матрёнин. Менә ул шул турыда сөйли дә. Менә гиперактивный, соңгы арада гиперактивный балалар бит инде безнең, әйме? Менә алар киләчәктә гений булырга да мөмкиннәр, әмма ләкин ул гений да булмаска да мөмкин. Менә бу вакытта ата-ана бигрәк тә сак булырга тиеш. Баланы тәрбияләгәндә психолог шул турыда үзенең фикерләрен җиткерә безгә. Менә шундый хәлләр Инсаф Галәүетдин дигән журналист әзерләгән әлеге язманы. Шактый күләмле мәкалә килеп чыкты ул һәм анда сез үзегезгә һичшиксез кызыклы мәгълүмат табарсыз дип ышанам. Менә шундый хәлләр.